Бүген матур туган көне белән яраткан әниләрен, әбекәйләрен, Пенза өлкәсендә туып үскән. Бүгенге көндә Ульяновск өлкәсенең зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Абуняева Румия Джиганшевнаны матур туган көне белән ихластан безнең тапшыру аркылы якыннары, кызы Гүзәл, улы Айся, аныклары Диляра, Усман, Кәмилә һәм Мәдинә котлап китергә булдылар. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек. Хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне ап-пак төсләргә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс, төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Румия Джиганшевна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңайы баласы, күреп чал чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен яне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине әни, котлы булсын